зур Ирбишә тулы урта белем мәктәбенә керәбез. Siz? Normal, yaxshi. Күрәм егетләр бында бигрәк күп. Менә мәктәпне бетергәч, Казанга китергә исәпме, авылда калыргамы, әллә Мәскәүгәме, бармы хыялларыгыз? Һә? Әйе. Нәрсә әйе? Калабыз. Исәнмесез егетләр? Сез ничәнче сыйныфта? 9нчы. 9нчы сыйныфта ничә укучы укый? 44. Ничә малай, ничә кыз? Безнең класста 10 малай, 8 кыз. Сез дә бит укып та бетерәчәксез, кая барырга исәп укырга? Мәскәүгә. Мәскәү, Казан. Менә Казанга килегез, безгә татар егетләре җитми. Кызларыбыз күп, егетләр аз. Киләсезме Казанга? Алла күрсәтсен. Сезне көтәбез. Sizin главный редакторларға бергәйтін işleriniz. Hem главный редакторның нені işte, өзінің сұрауын мен аның үшін деп cevap vererге керек. Гафитегез, түндәк диләрме әллә сездә урында? Исәнмесез, хәерле көн. Рәхим итегез безнең медиа үзәккә. Рөхсәт итегез медиа үзәкнең эшчәнлеге белән сезне кыскача таныштырып үтәргә. Без төрле юнәлешләрдә актив эшлибез. Видеолар төшерәбез, аларны социаль шәбкәләрдә урнаштырабыз. Мәктәп радиосыннан әзерләнгән план буенча эфирга чыгабыз. Мәктәп газетасы һәм буклетлар бастырабыз. Медиа үзәк безне укучыларны үзенә тартып тора, җәлеп итә. Зур кызыксыну белән медиа үзәкнең эшчәнлегендә катнашабыз. Хәерле көн, исәнмесез. Эфирда Мәктәп радиосы, Ирбишә медиа. Безгә бүген Казаннан хөрмәтле кунаклар килде. Рөхсәт итегез сезне кунакларыбыз белән таныштырып үтәргә һәм алар белән әңгәмәне башларга. Яшьләр арасында блогерлар популяр. Шакирова Фагилә Рәшит кызы. Сез кая барасыз менә укып бетергәч? Беренче сорау. Алар уйламыйлар да, алар әйтәләр Мәскәүгә. Әйтәм, ни өчен Казанга түгел? Казанга да була. Әйтәм, беләсезме ни өчен Казанга килегез? Бездән әйтәм, кызлар күп, сездә егетләр күп. Шуннан әйтте бер егет. Алайса киләнде. Менә беләсезме? Журналистларына хөрмәт тәрбияләгән өчен радиогыз да бар, газетагыз да бар, хәтта китаплар да нәшр итәсез икән. Чын күңелдән рәхмәт. Һәм менә шул олы хезмәтегез өчен бөтен дөнья татар конгрессы сезгә рәхмәт хаты тапшыра. Менә шулай, киләчәктә дә шулай ныгытып эшләп, халкыбызга хезмәт итәргә язсын. Исәнмесез, хәерле көн. Үзегезгә таныштырсагыз идем. Мин Гүзәл Рәфәт кызы, башлангыч класслар укытучысы һәм директор урынбасары булып эшлим. Ишеттем, бу мәктәптә татар теле дәресе атнага 3 керә дип. Әйе, шулай, атнага 3 сәгать укытыла. Субханалла, менә шундый татар әдәбиятына, татар теленә шундый кызыксыну бар, әйме, теләк белән өйрәнәләр. Шулай, балалар бик теләп татар телен өйрәнәләр, бик теләп татар теленә сөйләшәләр. Яшьтән үк инде безнең балалар әти-әнине әйтеп, әби бабай кадерендә тәрбия алалар. Һәм алар татар телен бик яратып укыйлар, шигырьләр, әкиятләр сөйлиләр, барсын да өйрәнәләр. Казан мәктәпләре, Татарстан мәктәпләре сезнең мәктәптән үрнәк алырга тиештер дип уйлыйм мин. Шулайдыр инде дип уйлыйм инде. Кем белә бит, мөмкин үрнәк алырлар. Рәхмәт сезгә. Шигырь укучылар һәм патриотик җыр башкаручы конкурсы була. Һәм без сезне шушы конкурска
Çakırarız. Hem sizni kitemiz. Tak, Gulnaz Berdi'nin adı ne? Siz kitemiz. Azat Rizvanoviç. Bizga kelgan Kazandan hurmatli qonaqlar keldi. Ekspertiz qonaqlar qatorida video topshiruvni boshlantirdik. Bizning maqsad Tatar dunyosi turida, Tatar madaniyati turida ham Rossiyada yashovchi xalqlarning madaniyati turida informatsiyani mumkin qadar. Fahriddinova Gulnara rais qizi. Maktab direktori. Maktab direktori. Zo'rar O'zcha o'rta maktab direktori. Gulnara xonim mana bugungi kunda maktabni tarixini aytishidagi zayn. Qo'shimchalar maktab necha o'quvchilar bor? Maktabimiz 1975 yilda tuzilgan. Maktabda 209 bola, 35 kishi o'qiydi. Maktab federal programmada kapital remont yasalib, rayonni maktabga toshqar ustalar ishlaydi. Qozon qonaqlarin Serg'ashlilar ebatga chaqirdilar. Mana endi siynevatlar bilan bizni siylarga o'ylaylar. Ko'rgizali istalni. Subhanallah, maşallah. Bigirek umman bo'lgan kishilar yashaydi bu yerda. Qozon qonaqlari oridi, Zila xonim. Benim fikir var, değil mi? Mene menga bir uşada suğabız degen söz bugün, değil mi? Suğabız o bulayıp suğabız tugul mevnesinde. Foto düşürgende, basıp alganda suğabız deyler. Bizde bir fotoğa düşürgende, İzgarda bugün bizge fotoğa suğalı deyler, değil mi? Aydegiz bizde suğu balı, suğu terminini kırtı geli kız. Yarar. Tağın nindi sizler ise kaldı. Tağın mene orundıkka qaytarabız degan mana tega aminita bizni aydegiz qaytarabız deb aytadilar. Demek, aydegiz eli qaytarabız degan ma'noda. Rahmatdan mehnat qaytarabız. Boqtim so'zi bor eli. Aydegiz eli mene sizning yoqda eng birinchi rizq nindi rizq? Qozi. Mene. Andan so'ng eshitdim sizde ot iti o'shiylar deb. Da, ot iti bizning kundalik osh, seyir itinden üstünlüğü bizde. O ot itini kullanabız biz. Почти 100%. Mene bu rizqlar arasında sizning yoqqagina xos rizqlar nindiler? Bu indi Qozon tatarlarında da bir qistig'i. Qistig'i. Hozir kitiralar shubba bizda andi bor, anda mana 3 uçmak bizda bor. Bizda da bor 3 uçmak Qozonda. Biz bit tatarlar bitimdi. Ayy. Vay zamanda. Mana küttirme. Küttirme. Necha ishlandilar? Bu mamlik küttirme. Güzel. Tağın narsalar var burada. Yoğurdu, çiftleri yumurta, un, onun için bir yumurta kireçinde, ağın kireç. Vahşi şarkılar. Kızlar şunun xatli təmli riziklar bilen sıyladığız, biz televizine yattık. Kimler pişirdi bu riziklarını? Hayırlı günler. Barımızda bunda işlevçilerimiz pişirdi. Şükür Allah'a. Pользуюсь моментом big zor selam jiberem baylar sabasına. Benim meniyim şundan. Tarstan bilen Sirgaç'ın ayırması nesede de oylaysız? Tatarstan gelgende biz tili boyunca bir ayrılıp turar. Bir yumuşak süydülerinde alarma durguna bizden böyle bir şey. Tatarak.
Миңа әйттеләр монда мишәрләрнең хатыннары әйбәт пешерергә тиешлеләр, шулаймы? Менә бала тугач та хатын кызны, кызлар тугач аларны ашарга пешерергә өйрәтергә кирәк дип әйтәләр. Дөресме? Шулаймы? Менә сезнең балаларыгыз бардыр, алар да пешерергә өйрәнәләрдер. Егетләр дә пешерә. Шулаймы? Менә сез инде безнең поварларыбыз, шулаймы? Мәктәптә эшлисез. Ничә ел инде эшлисез? Әлдә озак түгел, бер елдан алалар. Рәхмәт сезгә, тагын бер тапкыр сезгә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Шуның хәле тәмле булды. Көтеп калабыз сезне дә. Шулай очрашырга ирсен барыбызга. Безләрне кушканнарыңны үтәп тыйганнарыңнан тыйылып яшәргә ихтияр көчә бир. Һәм дә менә киләчәктә шулай бердәм булып, гамәлдә тырышырга насыйп эйле. Без Уразовка авылында. Бу авыл татар халкына бик шәхесләр бүләк иткән. Безнең легендар җырчыларыбыз Хәйдәр Бигичев, Рәшид Вахапов.